Татар киләре узышчы трактор, эшпешмак игүче түбәтәйле һәм калфаклы комбайннар. Быелгы Агроволга халыкара авыл хуҗалыгы күргәзмәсе күләмле булуы белән дә, миллилеге белән дә җәлеп итә. Чулпан исемле комбайннар күргәнегез бар идеме әле? Шундыйны Башкортстанда җыялар. Чулпан, чөнки Башкортстанда ул бит инде иртәнге йолдыз дип атала. Алар менә шулай уйлап тапканнар, безгә дә исеме бик ошады. Бүгін Казанда шундый 400-дән артык оешманы бер мәйданга җыйган Агроволга күргәзмәсен тантаналы төстә ачтылар. Ул аграр тармакта яңа хезмәттәшлек җипләре булдыру, эшчәнлекне тагын да нәтиҗәләргә китү, халыкара базарга чыгуны күздә тота. Авыл хуҗалыгы министры кунакларны сәламләп шуңа басым ясады. Проведение ежегодного мероприятия стало Ел сайын уздырыла торган бу вакыйга тәҗрибә уртаклашу, килешүләр төзү, алдыңгы казанышларны тәкъдим итү мәйданына әйләнде. Күргәзмә авыл хуҗалыгы тармагы үсеше өчен тагын да зуррак нигез булыр дип ышанам. Күргәзмә киң кырлы экспозиция һәм эшлекле форумны берләштерә. Быел анда беренче тапкыр Кытайда җыелган техниканы тәкъдим иттеләр. Бу комбайннарда, йөк машиналары, тракторларда, моңарчы Россиядә күрелмәгән трициклда авыл хуҗалыгы өчен уңай диләр. Находимся рядом с Китаем. Безнең шәһәр Кытай янында урнашкан, заводларына барып кайттык та менә шундый машинага кызыктык. 4 тәгәрмәчле көндәшләр күп, тик мондый 3 тәгәрмәчле күп йөк тия ала торган, тар аралардан да үтә ала торган техника беркемдә дә юк әле. Үз техникасын шулай ук Беларусь, Иран, Төркия тәкъдим итә. Измир белгечләре туфрак көпшәкләндерү, ырлык чәчү станоклары җыя. Biz bunun araştırmasını yaptık çünkü burada belli bölgeler. Монда килгәнче Россия базарын өйрәндек. Татарстанның кайбер районнарында чәчәкләр, теплицада яшелчә үстерүнең яхшы оештырылганын күрдек. Шуңа татар кардәшләребез белән хезмәттәшлек итәсе дә килә. Наша компания Безнең оешма импортныкын үзебезнекенә алыштыру белән күптән шөгыльләнә. 2022 елдан соң заказлар артты. Чылбырлар җыю буенча яңа цех ачтык. Татарстанда хезмәттәшләребез бар. Алар белән күрешеп, элемтәләрне ныгытырга килдек. Решили посетить вашу выставку для того, чтобы расширить. Сезнең күргәзмәдә беренче тапкыр катнашабыз. Авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләре базасын киңәйтәсебез килә. Татарстаннан бертекле культуралар алырга әзербез. Татарстанның үзенең дә күрсәтер казанышлары бар. Республикада ясала торган авыл хуҗалыгы техникасын быел аерым Made in Татарстан мәйданчыгында тәкъдим итәләр. Минпромторг белән бергә коллективный стенд дип әйтегәйме, шул оешма белән үткәрәбез. Менә шушы территорияда урнашкан барлык күрсәтелгән агрегатлар да Татарстан производствосына кагыла. Эшлекле программада киң кырлы һәм бай. Анда авыл хуҗалыгы тармагындагы иң мөһим мәсьәләләр күтәрелә. Шуларның берсе кадрлар кытлаган. Россельхозбанк уздырган тикшерүләрдән күренгәнчә, ихтыяҗ зур булган һөнәр ияләре агроном белән мал табибы. Илдә аграр тармакта ел сайын 20 000 студент югары белем алып чыга. Аларның 25% гына шушы өлкәдә калырга җыена. 15% үз эшен ачырга хыяллана, тагын 15% фән өлкәсендә эшләргә тели. Калганнары, димәк күпчелеге, кайсы юнәлештә атларга белми. Они не совсем понимают. Алар үзләренә нинди киләчәк сайларга икәнне белми. Төпле итеп без моны аңлатырга, кызыксындырырга тиеш. Беренчедән, кичәге студентның үзенең мәнфәгатьләрен канәгатьләндерергә кирәк. Икенчедән, бездә шундый вакансия бар дип әйтү генә җитми. Белгечләрне күрсәтергә, очрашулар, бәйгеләр оештырырга, мәктәпләр белән эшләү мөһим. Агроволга күргәзмәсе дә моңа әйбәт үрнәк. Авыл хуҗалыгы тармагын иминиятләштерүгә дә елдан-ел зур игътибар бирелә. Быел хуҗалыклар чәчү җирләренең 23%-ын иминиятләштергән. Растениеводство в большей степени, конечно, оно подвержено. Үсемлекчелек тармагына табигать көйсезлеге дә тискәре йогынты ясый. Әйтик, безнең күзәтүләр буенча соңгы 20 елда республикада 3 ел ярым сайын җәй кыры килә яисә кырау сугу сәбәпле быел язын кайбер мәйданнарны яңадан чишәргә туры килде. Бу өстәмә чыгымнар. Шулай ук Татарстанның көньяк көнчыгышына югары температуралы кыры җил дә зыян салырга мөмкин. Бәйгеләргә килгәндә бүгін күргәзмә кысаларында Агроволга шибәре конкурсы башланды. Ул 3нче тапкыр уздырыла. Татарстанның 40 хуҗалыгыннан 80 тоннаны нәселе, аннан киләчәктә күпме сөт савып булачаклыгына карап, мәртәбәле жюри бәяли. Терлекне төрле күрсәткечләр буенча бәялибез. Тона киләчәктә нинди сыер булыр, шуны да карыйбыз. Матур кыяфәтләрне өстәп, аларның күп сөт бирүчәнлеккә йогынты ясаган факторларны билгелибез. Халыкара авыл хуҗалыгы күргәзмәсе 3 көн дәвам итә. Иртәгә аның эшчәнлеге белән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов танышыр дип көтелә. Шулай ук иртәгә чараның иң көтеп алынган вакыйгасы тракторлар узышы оештырыла. Җомга көнне күргәзмә кысаларында беренче тапкыр мөгезле эре терлекнең тоякларын кисү буенча халыкара турнир була. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.